Кызыл диңгез буенда авыл булган. Аның исемен Айла дип әйтәләр. Һәм ул Мәдиян һәм Тур тавы арасында урнашкан булган. Анда Бану Исраилдән булган халык яшады һәм бу халык Аллаһның әмиренә буйсынмады. Һәм аларга шул буйсынмау аркасында ноянлыклары һәм душманлыклары өчен Аллахның газабы төште. Алардан килгән хабар буенча Муса аларга жымға көнен әмир итеп, Аның фазиләте турында хәбәр иткәш Бану Исраил халкы Мусага әйтте. Йә Муса, ничек инде син безгә җимгә көнне калган көннәрдән биекләүне әмер итәсен? Аллаһ күкләрне, җирне һәм ризык ашамлыкларны 6 көн эчендә халык кылган һәм барлык нәрсә дә аңарга буйсынды. Һәм ул шимбә көнне ял иткән, һәм соңгысы 6 көн. Шуңа күрә шимбә көне барысыннан да яхшырак. Яхудилер шимбе күнінен қала башқа күннерден баш тартқаш, Аллах алар тілегенше шимбе күні бір нәрседі ішлемесінер деп, Мусы арқылы аларға хабар итті. Хам ол күні балық тұтуны да, хам ашауны да тұйды. Шыннан соң Аллах шушы ауыл әхілерін аларға шимбе күні балык жибәріп сынады. Ол күні зұр-зұр балықлар хәммә су үстінде сикірә-сикірә ойнадылар. Ләкин шимбә көне үткәч, балыкның зурысы да, кешесе дә күренми иде. Бәйек Рәббебез әйтте: "Йә пигамбар, сора син алардан. теге диңгез янында аул турында. Алар шимбә көн Аллаһ хөкемен боздылар. Балыклар ар көн яр буена килеп суның өстенә шыгар иделәр, әмма башка көн су үстенә чыкмас иделәр. Аллаһка буйсын маулары өчен без аларны нәк шулай сынадық." Күп вакыт үткәч аларның балык ашау теләге кечәйде. Хәм бер ир ат шимбә көнне кочып яр буена китте. Балыкны тутып алгач аны бау белән бәйләп кире суга ташлап тыгыз итеп яр буендагы козыка электрип 3 тапкыр бәйләде. Ә якшам көнне аны барып алды, шуннан соң алып китеп кыздырып ашады. Аул әһелләре балык исен сизгәч бу ир атның нәрсә эшләгәнен билеп алдылар. Кой бирәүләр шул кеше шикеле эшләде. Хәм моны узак вакыт яшерен килеш башкардылар. Алар шул кешенең эшен дәвам итеп, хәтта балыкны ашыктан ашык базарда сата башладылар. Икенче бирәүләр шимбә көнне балык тутудан тыйылып, беренче төркем кешеләрен кисәттләр. Алар Аллаһтан куркыгыз дип беренче төркемне инкар иттеләр һәм кылган гамәлләреннән баш тарттылар. Балык итен ашамаушы, ләкин бу гамәлдән тыймаучы төркем әйтте. Алла халак итәшәк яки каты газап кылашак каумны нигә багызлыйсыз? Вагызлаучылар әйттләр. Роббыгыз каршында акланыр өчен, бәлки вагызланып алар туктарлар. Ягъни без аларны Аллаһ каршында акланыр үшін вагъзда яшәк без. Без аларны ношар гамәлләрдән тыйды, бәлки алар тәубе итеп дөреслеккә әйләнеп кайтырлар. Бәлки алар Аллаһның ғазабыннан һәм ашуыннан куркырлар. Алар үз гамәлләрендә ник торып, үгит насихатка игътибар бирмичә, Аллаһның әмеренә буйсынмагач, Аллаһ бу гамәлне кылмаучы ике төркем кешеләрен Я инде вагазлаучы бары тик бер төркүмне генә кыткарды һәм буйсын маучы төркүмгә үз ғазабын җибәрде. Ул аларны ир ат һәм хатын кызлар булганнан соң кыйрыклы кичкенә маймылларға әйләндерде. 3 көннән соң аларны юкка шығарды, һәм алардан соң нәсел калмады. Аллаһ әйтте: "Бу кишләр ишеткән вагазны уныткач, үші Бу яуызлықтан кисәтөшләрні қотқарды һәм зұлымлык кылушларны алллақа буйсынмаулары үшін қаты ғаза белән тутып алдык. Тыйылған эштән тыйыылдан тәкәберләнгәш без алырға әйттек, жиррңеш маымыл болығыс.